Сәлем дуслар, сіз Татарстанның төп яңалыкларын карыйсыз. Узган атнаның төп яңалыгы Айваз Садыров беренче тапкыр әти булды. Baby Boomнар сериясе дәвам итә. Тиздән Лилия Хайруллина да кушылыр. Самоизоляция. Нәтиҗәсе. Бәлкем галәмәттедер. Навальныйның Казандагы штабына җинаять эше кузгатканнар. Юк, протестлар өчен түгел, сәяси эш белән дә бәйле түгел. Казан оппозиционерлары җитәкчесе армиядан качып, хәрби билетны сатып алган икән. Әйе, ришвәтчелеккә каршы көрәшүче ришвәт биргән. Артем Дзюба яңа видео чыгарган. Тынычланыгыз, анда ул үзенең яраткан эш җыры турында сөйли. Араларында гаҗәеп рәвештә Элвин Грей җыры да урын алган. Әлхәмдүлиллаһ дип бер тыңлады ул, иншаллаһ тагын бер тыңлар. Элвин Грей димәктән, атна уртасында Радик Юлиакшин контроль органнарының үзен Татарстаннан куып чыгарулары һәм җәберләүләре турында белдерде. Иптәшләр каналы бу сорауны тикшереп ачыклык кертте. Бу хәлне Юлиакшин белән Мурзагулов тугандаш халыкларны талаштыру өчен махсус ясаган. Әмма сезнең берни дә килеп чыкмаячак. Топ. Салават абай Фатхетдинов инстаграмына чаңгыда 6 круг йөрүе һәм сәламәт тормыш рәвеше алып бару турында видео урнаштырган. Китеп карыйк, бәлкем Салават абай тагын да яшәреп китер, тагын да матурланыр. Татарстанның Диния нәзарәте белдерүенчә, коронавируска каршы вакцина хәләл булмаган очракта да сәламәтлекне кайгыртып, аны кадатырга ярый. Аллага шөкер. Әлеге яңалык правачылар өчен, ягъни милләтчеләр өчен. Владимир Путин киңәшмә вакытында Россиянең руслар өчен генә түгел, башка халыкларныкы да булуын белдерде. Шах һәм мат. Шилтердә Бондарчукның КамАЗ Мастер узышчы командасы турындагы сериалы пәйда булды. Беләсезме? Бу сериал узышчы команда турында түгел, мәхәббәт һәм яшьләр арасындагы ызгышларга багышланган кебек. КамАЗ исә анда фон өчен генә кирәк. Кыскасы, безгә ошамады, яхшырак та төшереп булыр иде. Онытыла бугай, узган атнада КамАЗ TikTok'та аккаунтын булдырды. Рәсми рәвештә. Контентлары да нәкъ менә сериал кебек тәэсирләр кылдыра. Узган атна Рөстәм Миңнехановның Абу-Дабидагы хәрби техника һәм кораллар буенча IDEX 2021 халыкара күргәзмәсенә бару белән төгәлләнде. Президентны Татарстан белән төзелгән килешүләр һәм инвестицияләр белән көтәбез. Дуслар, узган атнаның төп яңалыклары шушылар иде. Сау булыгыз. Тукта. Лилия Хайруллина әни була дидек бит. Бәлкем бергәләп исем сайлашыйк аңа. Иң матур исем Гүзәл. Тукта. Бәлкем Роберт булырдыр. Тукта. Бәлкем Рәсүл булырдыр. Гүзәл дә бик булырга мөмкин. Туктамасаң да була. Сау булыгыз.